Ассаламуалейкум, хайырлы киш. Советлар союзы таркалганнан соң ислам дине акрынлап кайракатта тиз адымнар белән яңадан безнең җәмгыяткә кайта, мәчетләр төзелә, халык кабат дингә якыная. Бүген илебез көньяк илләргә йөз тоткан вакытта ислам дине хәләл тормыш көннән-көн популярлаша һәм шуннан да безнең арага керә дип әйтә алабыз. Халал сүзе белән артык мауыгып, һавада акча эшләү алымнарда күзәтелә башлады. Ислам яшәү рәвешеме яки уңышлы маркетингме дип яңгырый. Безнең бүгенге чыгарылышыбыз хәерле киш. Рәхмәт килеүегез өчен һәм тимәләр турында да онытмыйбыз. Берәр фикер белән килешсәгез, зәңгәргә басалас, килешмисез икән кызыл. Монда килешмәсе, Луиза, син генә булырсың ахырсы. Кадер кунаклар, шуннан да менә шушы темага ачыклык кертик әле, бәлки бер кадәр сезнең фикерегез аша. Мөмкин булса Нурулла хәзер сезгә сорау. Бүгенге көндә җәмгыятьтә дин тотучылар күп, без күрәбез аларны. Менә сезнең фикерегез буенча, ул аларның эчтәлеге тышкы кыяфәтләр белән туры киләме? Бисмиллаһир рахманир рахим. Чыннан да мөселманнар саны көннән-көн, елдан-ел арта бара, Аллага шөкер. Иң беренче чиратта туры килүчеләр дә бар, туры килмәүчеләр дә бар. Монда инде без кешенең күңеленә йөрәгенә кирип карый алмыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында шулай булган. Гарәпләр ислам кабул иткәннән соң алар әйткәннәр, без иман китердек дигәннәр. Аллаһ тәгалә аларга әйтә, сез иман китермәдегез, сез ислам кабул иттегез ди. Бу икесе ике әйбер икән. Ислам кабул итү ул Аллаһ тәгаләгә буйсыну. Тамуктан куркып, аның биеклеген аңлаганда һәм башкасы. Яхшы тормыш теләп, ә менә иман китерү ул инде Аллаһ тәгаләне ярату. Шуңа күрә мөселманнарның күпчелеге ислам китергән, бәлки ислам кабул иткән бөтенесе дип әйтсәк тә була. Ә менә иман китерүчеләр әлбәттә инде бөтенесе булмаска да мөмкин. Демәк, ул ислам кабул итү ул барлык атрибутикасын кабул итү, көндәлектә куллану, ә инде иман китерү ул күңел халәте, һәм шин күңелдән ышану, һәм шин күңелдән курку. Әйе, ярату. Курку ул ярату, Аллаһ Тәгаләне ярату. Менә соңгы трендларның берсе ул ислам канунлары буенча яшәү. Менә татарчалатып әйтсәк, ул почетта. Әгәр дә син хәләл тормыш алып барасың икән, димәк, бу уңыш билгесе, димәк, син яхшы эшлисең, димәк, син анда яхшы яшисең, синең эшләрең дә гөрләп бара. Менә моның белән килешәсеңме, юкмы, Марсель? Миңа инде чагыштырырга була торгандыр, чөнки теге нәрсе тулаемча үземне ислам канунлары буенча яшәй башлаган өченче генә тормышым һәм менә шу намазга басканнан соң, шу хәлел тормыш алып бара башлаганнан соң, һәм дә инде бүгенге көндә мин иҗатымда да, эшемдә дә күбрәк түгел, тулаемча хәлел форматка күчеп беткәннән соң, һәм инде харам ризыклар була торган шундый мәҗлесләрдә мин тулаемча аларда хая катнашмыйм, һәм чагыштырып карый алам. Әлбәттә, менә ул әйтелә бит әле, әгәр син Аллаһ Тәгалә тыйган эштән тыйылсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа аның унлата теге күбрәк малын бирә, бәрәкәтен бирә дип, дөрестән дә бу шулай. Чөнки менә чагыштырып караганда гына, элегрәк бит инде менә яңа ел теге корпоративларында шактый йөри идек без. Һәм соң бу әйберләрдән мин үзем дә теге бармый башладым, һәм ничектер эшләрдә андай эшләргә чакырмый башладылар. Аңа рәхмәте, менә шулай әйберләр беткәннән соң, бүгенге көндә менә без теге рухимаң дуэты белән Марат белән Галимов белән былтырғы узган Рамазан айында без ай буена ифтарларда йөрдек, чыгыш ясадык. Теге чыгыш та ясадык, һәр көнне төрле җирдә ифтарлар мәҗлесләре. Әле әйтәм, Марат белән көлешеп тә әйтәбез, әйтәм, шайтырып теге жырап та жирибез, әйтәм, әле ошаталар, әле акчала биреп җибәрәләр, әйтәм. Дөресен менә шулай. Син инде хәзер башка Марсель Вагызов кебек, ягъни сине күбрәк чакыралар, син шул ук акча ягыннан да күбрәк эшлисеңдер дип беләм. Мин бүген дә күңел халәтем, менә шушы хәләл форматта чыгыш ясап, менә шушы мәнәҗәтләрне яңа форматта халыкка җиткерү минем ул күңел халәтем. Мин әгәр дәген шушы агымга ярып, менә миңа теге җәмгыят мине нәрсә тели? Мәсәлән, мин дә шул ук теге инде 3 тиенлек эстрада җырын алып, аны ротацияга биреп, кайдыр популярлаштырып җырып караган булыр идем. Әгәр дә мин теге акча эшлисем килсә, ләкин минем бүгенге көндә күңел халәтем менә шушы нәрсәне тели. Ильяс, чыннан да сиңа шушындый махсус дин белән маркетинг өчен генә кулланасың дип әйтүчеләр булгаламадымы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шындыкта да бу шундый кызык сорау инде, мен һәр көн бирәләр моны. Мин үзем бит эстрада җырчысы булып кирип китмәдем сәнгать өлкәсенә. Кирип киттем дини җырлар җырлаучы, мөнәҗәтләр башкаручы, афтар башкаручы буларак. Һәм менә бу тапшыруның исеме шикелле таяны нуктасын каян аласың инде. Мәсәлән, безнең таяны нуктасы ислам дине канунлары нигезендә без һәрбер эшебез белән Аллаһ тәгаләнең ризалыгына ирешә торган эш эшләргә тиеш.
Мен кішкене уақытта музыкал училище шәкіртесілер келгендер ей башта. Анар кері ойладылар. Чүнкі баянда гармонда әзірек уйнай башлағаш. Олым, мен білем, баянда ойнаған кішілерінің язмышын. Алар үстелінің ортасында отыралар. Аларға харам ризық тәқдим етеді, харам ішілік тәқдим етеді. Көргеніміз бар. Әйде біз симыны таштадып, мен енді башқа үлкеге оқыра кіртіп жібергендер ей. Әмі көңіл халаты міне бары бір 2000-ші жылдарда оқыра кіргеш, татар тілдеді бөлігіне мені міне шушы түрік жыршылары білен, ғараб жыршылары білен бары бір нешіктер кесіштірді. Хәм әлбәтті міне ол біздің ол уақытта туры келді, Алла рахметі халал бейрамлары біздің шушы дини жырларының нешіктер әзірек кіне міне яз кіне ұжым шаға бітелі. Мен әмін шулы уақыттан туры келдім. Әлі анда бәрі бірілері ғына әйімі, әлі анда? Жәлі қазірті ол уақытта халал бейрамдар өткер әйді. Кішіге біне бұлай да бейрам өткеріп бұла бейді. Орақсыз да бейрам өткеріп бұла бейді деп үйретіп, үйірген жәлі қазірттің уағыздеріне туры келдім. Андан соң енді Алла рахметі шушы дини жырларыны тұрмыш іптесім шиғырлар язға шейінді шуңа ижат етіп, күйлерге салып, радиоға бергеш, нешіктір бұл өзіне көре міне өсе башлады. Мен шуңдан соң бір де ойламағаннан дини жырларыны башқарушы болып кеттім. Өзім шақсан сәңғат үлкесінде алай жыршы болырмын, анда эстрада жырлап жүрмін деген фикірім бүтінде жоқ еді. Чүнкі мен керек те түгілі. Һәм менә Алла рахмәті менә бу хәзрәтләр белән сөйләшкәннән соң инде музыка буенча бит төрле-төрле фикерләр бар. Ана бит мусияры дип әйтә, мусиярам дип әйтә, башкасы-башкасы. Менә бу тояның ноктасын Ильяс ничек аласың дип әйттләр миңа. Син менә бу эшең белән кешегә ничек хезмәт итәсең? Мәсәлән, кибет бар әйме? Халал кибет бар. Бар харам кибет. Халал кибетте син ризыкны сатқан сайын син савап эшлисең. Чөнки син халалны таратасың кешегә. Шул вакытта мәсәлән харам кибет бар, анда я харам ризык саталар, башкасын саталар, дуңгыз колбасасын саталар. Син шул эшең белән бит син Аллаһта кушмаганны таратасың дигән килеп чыга. Шуңа күрә дә менә Алла рахмәте мен ашлай насип булды. Ул вакытка килеп кергә, ул вакытта шушы өлкәгә беренчеләрдән булып аяк салырга инде. Бу маркетинг дип әйтмим мин, әйме? Бу маркетинг, бу безнең тормыш рәвешенә кирип кидерде ничектер ишекләр ачылып китте. Әйе. Чөнки ислам дине ул бөтен өлкәне дә үз өчен алган. Мәсәлән, сез безнең белән килешәсез, бу бер никадәр хәзер тренд. Һәм менә савап дигәнен хәзер һавада акча эшләү дигән әйбер барлыкка килде. Шул ук мөслимәләр ниндидер тузга язмаган мастер-класслар үткәрәләр, хәләл анда фитнес үзәкләр ачалар, хәләл массаж ясыйлар, тагын нәрсәләр дәвам итә. Хәләл психолог, хәләл коуч, хиджам күп инде алар ими һәм менә аларның бәяләре берме бер артык хәләл булмаган әйбер белән. Мәсәлән, шул хәләл фитнеска бәя 2-3 4 тапкыр артыграк, массажга 3-2-3 4 тапкыр артыграк. Хәләл психологка шулай ук. Моны аңлатыгыз әле, менә савап кая. Менә карагыз әле. Хәзер мәсәлән, менә кызыл сөймәләр китте, китте. Мәсәлән, мөселман кисә име. Миңа хәм массаж кирәк. Мин массаж аласым килә. Хәзер мин кыз баланың миңа массаж ясауын тілеймін енді мен. Мен лучше әзірек қибатырақ төлеймін, әмі мен ер кішілерге массаж жасатамын. Яки мәселен, мүслима хатын қыздар бар. Ілік уақытта 2000-ші жылдарда бүтіні яулық киген қыздарға нешекті сейір қарай тұрғанар. Қазір ғана ол бүтін кішіге яулық япқаш жеңіл. Ол уақытта яулық япқан қыздарға қарау бек, біз шоққа татырған ек. Қазіргі уақытта міне хиджама болсын ма, болсын ма массаж болсын ма, ол мүслімелер біздің енді жиындары болсын ма, алар біздің яшау рәуіші бізге дұрыс жол көрсетушілер. Мәселен, қарағыздар, міне хабар әйбер айтам. Сіз міне бренд киім аласыңыз келе. Шулық мәселен алға болсын ма, шулық басқасы болсын ма, ол мәселен 30 мың тұрған ма, 40 мың тұрған мүмкін, әйме? Сіз міне бір ғади гіне, мәселен, халал білен шұғылленген кішіге кибетке кіріп, аннан бір мәсәлән, инде аласыгыз килә икән сезнең бер хәләл ризык, аңа охшагыз ничектер шотта минем кыйбат кыйбатсана дип уйлый башлыйсыз. Шуңа күрә менә бу әйберләрне карарга кирәк, минемчә син хәләл белән шөгыльләнүче кешегә ярдәм итәсең икән. Син димәк ислам динендә Луисның сорауының икенче дә иде, менә хәзер тагын бер кунагыздан сорап карыйк әле. Бизнес хәзер. Һәм дөресме шулай тер бәя арттыру, хәләл дип әйтәләр дә, бәяне арттырып куялар. Ярар анда 2 тапкыр арттырсалар, алар 4-5 тапкыр арттыра. Ал өзүнүн кадыр аузы пишкен иде, шундан бирле. Бир нече тапкыр аузын пишти, биллахи.
Мин Нур ассоциациясының, хатын-кызлар ассоциациясының башлығы боларак, мин үзем оларны үйрәтәм, эшмәкәр булырга һәм зур бәяләр куярга үйрәтәм. Зур бәяләр. Әни өчен, әни өчен. Әдик ислам безне киресенчә кешеләргә ярдәм кулы сузырга үйрәтә түгелме? Чөнки алар экспертлар. 10 елдан 15 ел алар эшлиләр. Нишләп алар үзләренең эшләрен шулай бушка уздырырга тиештер дип уйлый. Бушка дип әйтми ул аны. Менә бу базар бәяләреннән артыграк дип әйтәсез килә. Без халал дигән ул бит инде образ жизни. Ул безнең без яшибез, без халал услугаларны имә без алардан алабыз, без аларга йөрибез. Һәм менә мәсәлән безнең ассоциациядә без бөтен һәрбер кыздан үзебез алабыз. Шул массаж, бәлки азык-төлекме, башка ниндидер кем нәрсә белән шөгыльләнә инде. Һәм аларның бәяләренә карамыйбыз без. Менә без безнең максат имә менә ул бит инде халалдан да тормый. Хәзер дөньяда хәзерге заманда бәяләр арта бара. Һәм шулай ук халал халал сферасында дип әйтим инде, халал булган экспертлар аларда үзләренең бәяләрен күтәрә. Луиза, монда бәлки менә хәзер Гүзәл ханымнан сорармыз. Хәзрәттән сорыйга. Менә монда уйлап карасын, Луиза, дөнья күләменә шушы күләм белән караганда халал хезмәт күрсәтүчеләр саны азрак, шуңа күрә аларда алар күләм белән ала алмый, алар бәя белән ала. Моның турында без рекламадан сөйләшербез. Шуның беренче өлешендә Луизаның ни өчен халал хезмәтләр, халал товарлар, гади товарлардан кыйммәтрәк дигән сорауга минем үземнең генә бер күзаллавым бар иде. Ул да булса, аның күләме аз булганлыктан, сыйфаты тагы да җаваплыра караганлыктан сыйфатка шуның өчен артмый микән дип. Менә халал маркет белән шөгыльләнүче Гүзәл ханым да бәлки җавап бардыр. Шуннан да бүгенге көндә башка базар менә шушы базар мөнәсәбәтендә башка товарлар белән конкурентлыкта бәя күтәрү шуның белән аңлатылама, яисә күтәрәсе килгәнлектән генә күтәреләме? Мин инде үзем 2017 елдан без шушы халал ярминкәләрне үткәрәбез инде, беренче тапкыр аны үткәрдек хатын-кызлар өчен, һәм инде безнең хатын-кызларыбыз кул эшләре белән күп нәрсәләрне эшли. Алар кул яулыклар да чыгара башладылар, аннарсын төрле-төрле бизәнү әйберләре дә үзләре эшлиләр. Боларның инде менә расход материаллары бит үзләре алалар, алар бит зур масштабта чыгармыйлар әле. Мәсәлән, Нафис косметикасы безнең бара имә, төрле-төрле шундый ниләр. Алар зур күләмдә чыгара алмыйлар. Һәм алар инде менә каянда булса шул товарларны заказ бирәләр дә инде чыгаралар. Боларның инде әлбәттә бәяләре бәлки масс-маркеттан аерылып тора. Ләкин ул менә кул эшләре. Шуның өчен дә бәлки. Ләкин без тагын менә социаль проектларны күп алып барабыз. Әйне Гүзәлем белән шу минем беренче проектнамызны алып барабыз. Минем беренче намазым, әй, ул безнең бушлай. Бушлай күп кенә спонсорларны, партнерларны. Менә сез безгә намаз бушка йөртәләр, үзе бар. Без менә халык өчен күп балалы әниләр өчен мәчетләрдә төрле нәрсәләр үткәрәбез инде. Һәм шуның өчен күп балалар, күп балалы әниләргә күп ярдәм күрсәтәбез. Һәм менә спонсорларны эзлибез инде. Шуның өчен безнең бөтен чаралар бәяләр югары шуңа күрә. Безне бәяләр югары түгел. Анысына рәхмәт әйтмисең итә үзе. Массаж кыйммәт дисең, мәдрәсәдә оқу бушлай, намаз йөртәләр бушлай. Менә анысына шатланды. Ашыны чыгара торган әйбер бит, хикмәт бит башка да. Алар күтәрәләр бәяне. Халал анда хезмәт күрсәтү име. Аннар тегеләр дә күтәрә башлый. Һәм алар бер-берсе белән яры башлар. Тегеләр кемнәр соң? Менә безнең кебекләр инде алайса. Хәлләр булмаганнармы? Хәзрәт, әйтегез әле, менә булай бәя күтәрү, ул исраф дигән әйбердә бар бит әле. Ислам дилендә акча эшләү бизнес ул бит иң беренче чиратта кешегә хезмәт күрсәтү дигән сүз. Кешегә файдалы хезмәт күрсәтү. Ягъни син инде файдалы хезмәт. Әйе, син инде югары бәя куеп, синең файдалы хезмәтеңнән кеше куллана алмаса, димәк син максатыңа ирешә алмыйсың. Шуңа күрә, әлбәттә, иң беренче чиратта файдалы хезмәт. Синең файдаң тиергә тиеш җәмгыятькә. Ә моның өчен җәмгыятьнең кесәсенә карап эшләргә кирәк дип уйлыйм мин. Изге эштә иң мөһиме ният. Әгәр дә синең ниятең изге яхшы икән, Аллаһ ризалыгы икән, була икән, шул вакытта ни савап аласың. Ләкин синең ниятең акча эшләү икән, димәк савап булмый, бәлки акча булыр анысы. Ә начар эш эшләгәндә, нинди ниятең булса да гынах була. Изге ният белән яхшы начар эш эшләргә ярамый. А начар ният булса да, изге ниятең булса да начарлыкта гел гынах булачак. Шуңа күрә инде монда эшләгән вакытта миңа калса ният мөһим. Менә син мөселман кешесе буларак, мәсәлән, массажист син, бик яхшы специалист. Һәм син сез күп түгел,
Әсенің бәйең бек юғары. Шуңа күрә сенің яныңа кіші ере алмай массажға. Хан барыға тиеш хәрәм юл білән массаж жасатырға, мәсәлән, чөнки анда арзанырақ. Демәк, сен инде ниндәйдер дөрес эшләмисең. Демәк, сенең хата китә. Демәк, сен хезмәт күрсәтмисең. Демәк, сен акча эшлисең. Менә шуңа күрә дә кулланып әле шушы фурсатта кулланып, вазгыяттан кулланып, шулай эшлисең. Шуңа күрә инде монда бик мөһим менә шушы ният дигән әйбер. Һәм шамахисе турында. Иң беренче карарга кирәк шушы хезмәтне күрсәткән кешегә. Менә мәсәлән, Марсель Вагызов, Ильяс Халиков. Алар үзләре дини тормыш белән яшиләр һәм шуңа күрә алар мөселман туйларында мәсәлән чыгышлар ясыйлар. Ә бар бит инде гади җырчылар, алар аракы туйдан алып баралар, әйдә бәрәңге астына, бәрәңге өстенә дип алар кешеләрдән шергә шулайтып теге итәреп торалар дип әйтегендә һәм шулай ук яулык бәйләп икенче көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте дип халал туйда алып баралар. Әлбәттә бу очракта бу маркетинг инде алар тарафыннан. Шуңа күрә бу хезмәтне күрсәткән кешеләрнең үзләренә дә карарга кирәктер дип уйлыйм шу очракта. Тагын бер ачуны китергән момент бар. Ул менә шул мөслимәләр сезгә карап әйтүем түгел, гомумән. Әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ сүзләрен кулланып, ислам канунлары буенча яшәүләрен кулланып, шулай итеп бик уңышлы гына куштырнаклар эчендә үзләренең эшләрен алып барып, менә һавада охшы эшләү инде, әйме? Һәм әле Сез хәзер монда бизнес турында әйтәсезме? Һәм аларга әле бер сүз әйтеп булмый каршы, чөнки алар инде априори яхшы кешеләр, алар исламда икән, димәк алар яхшы кешеләр, аларга сүз әйтергә ярамый. Алар менә бик итагатьле, шундый бик дөрес кешеләр дип. Менә бу тагын да катрага шуны чыгара. Син үзе бутама, син бутама, бар кеше, бар ислам, һәм кеше ислам аркылы кеше эшли икән, бу кешенең үстендә. Менә шундый эшмәкәрләрне очраткан вакытта аларга нәрсә дип әйтергә кирәк? Ягъни, мәсәлән, аларның хезмәтләре миңа туры килмәде икән, я миңа ышамады икән. Син мин аларны хурларга хакым бармы дип әйтәсе килә инде. Ислам ягыннан мин аларны ишетеп тәнкыйтьләргә хукукым бармы, юкмы? Менә ни? Әлбәттә, хукугыз бар, чөнки менә сез сүзегезнең башы әлхәмдүлилләһ, иншалла дигән сүзләргә кайтып калды бит әле, әйме? Менә ул исламда беренче адымнарын ясаган кешеләргә менә бу сүзләр чыннан да бик сәер тоелалар. Без үзебезнең эшебездә дә аларны менә безгә килә яшь кеше, безгә килә ислам динендә бер нәрсә аңламаган кеше, без бу сүзләрне аларга әйтмәскә тырышабыз. Алар исламдан ерак булган кешеләрне чыннан да куркыталар. Һәм әгәр дә син инде шактый гына гыйлемең бар икән, һәм син инде үз янәшәңдә ниндидер хезмәт күрсәтүчедән әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ дигән сүзләрне ишетәсең икән, анда инде үзеңнең фильтрыңны кушып җибәрәсең. Бу чыннан да ихлас кешеме соң? Аны бит аңларга була, ул кешенең ихласмы юкмы икәнлеген. Һәм инде ниндидер шик туа икән бу кешедән, син ул хезмәт белән бар тик кулланмыйсың гына бит инде. Шулай килеп чыга. Менә мәсәлән, фитнес заллар бар әйбит. Анда әлхәмдүлилләһ, бисмилла әйтеп йөргән кешеләрне минем бер дә күргәнем юк. Минем бар. Бар? Әйе, алар менә фитнес үзәккә киләләр дә, аларның ике сүзендә, ике сүзенең берсендә әлхәмдүлилләһ. Аларның ике сүзенең берсендә шул. Ул инде менә кешенең үзенең шулай тормышта, ул шулай сөйләшергә күнеккән. Һәм әгәр дә ул фитнесдә алар менә 10 кеше килә, алар ике очрашканнар, алар ике кыз шунда очрашканнар, алар ике хатын, өч хатын шулай очрашканнар. Һәм алар үзенең даирәсендә шушы әлхәмдүлилләһ дигән сүзләрне еш кулланып сөйләшергә күнеккәннәр. Ә менә хезмәт кабул иткәндә аны сизәсең, сизелә ул. Гадәттә ихлас күңелдән булса, еш кулланыла. Чөнки бөтен нәрсә дә Аллаһ теле белән бәйле бит. Хамдада ниеткә калып кайта инде. Зикер, зикер итү. Син шул теге башка төрле начар сүзләр белән бит инде убаштыра кирәк лексиконны. Шу сүзләр. Әгәр дә чыннан да менә шушы субханалла сүзләрен күбрәк кулланган кызлар алар килеп керәләр икән, менә русчалап әйткәндә заман чарак башка бер аудиторияга әйбит. Ул заманча аудиторияның чыннан да колагын кисә инде. Ул аларга шундый ят тыела, әйме? Бәлки нервларына тия әле ул. Нервларына тия. Бәлки менә бу кешеләрнең гайрәтен чигермәс өчен, үзеңнең кулланучыларыңны тойпылдырмас өчен үзеңнән, әйме, юкка чыгармас өчен, бәлки инде үзеңнең лексиконыңны үзеңә тиешле урында, тиешле дәрәҗәдә кулланырга белергә чыннан да кирәктер. Әгәр дә син гади генә татар сүзендә һаман-һаман кабатлап торасың икән, ул бит колакка ятышлы сүзләр түгел. Аның әлхәмдүлилләһ дигәне дә шундый гади сүз бит инде мөселман кешесе өчен. Бар тик әңгәмә корган вакытта этикетны саклап, бу бит этикет. Әгәр дә син аны еш-еш кабатлыйсың икән, димәк син этикет нормаларын, сөйләшү әдәпләрен сакламыйсың дигән сүз. Кулланучы буларак, яисә шушы хезмәтне тәкъдим итүче буларак, син инде үзеңнең дәрәҗәңне, үзеңнең менә бу бренд исемен тиешле итеп матур әдәпне саклап
саклап қала аласың деген. Жамағат біздің тапшыру әйбет бара көрдіңіз ме? Өзі енді тынышланды. Екінші тапшыруларға әлі итәкләрді. Біраз ұзын айыр, Алла берсе, Алла берсе. Ират боларақ өзім бір сұрау өзіме рұқсат етейм әлі. Ғумен алғанда бұл тема бойынша өзі айтыр сөзім шул. Шынан да бар ислам, бар кіші. Хәм кіші арқылы ислам турда фикір үрті болмай. Әмі ләкін, менің өзімнің де бір түсілі шиқаятым бар. Қатын қызларға бәлке, емі? Қатын қызларға не қадар мүсліме қатын қызларға жәмғияуи ішлер башқарыға яры мүмкін. Шынки бүнгі күнде, менің көз алдында шынан да мүслімелер бек көп, блогерлар бек көп, жәмғият ішліктілері, түрлі коучылар, айы-айы. Қатын қызларға мүмкін мү бай біріне бүтін кіші қаршында башқарыға, сүйлерге? Bu indi farz kifayətən kilib çıxa. Əgər də ixtiyac var ikən cəmqiyyətdə məndə kişəgə, demək alar işləyilər indi. Əgər ixtiyac yox ikən, məsələn, sin işlətirğən biznesini alıb barıqa mümkün başqa kişədə, məsələn, xatın qazanda nəsədir cəkdirə, işləyik ki, bir taşan itə, məsələn, anir kişədə işlərgə mümkün. Bu uçraqda demək farz kifayə bulmay xatın qızqa. Andı uçraqda xatın qızqa məndə işlə şıqillənmək xayirlərək. Çünki xatın qızın tip urunu qaylə xəmgird. Əgər o ondan çıxıb getdi ikən, Xəm cəmiyyət işlərimən şıqillənsə, başqa tərlətirlik işlərimən aralaşsan itsə, qaylaqə bir zor ziyan kilə. Xəm biz bunu bugün kürəbizdə. Mənə bir küp ayrılırlar. Biz etdik, mənə 80% qaylələr tarqalı Rəsiyyədə. Ləkin qızğanışa qarşı müsəlman arasında da bu əs tügül. Xəmanın səbəblərinin birisi şuşu da bulubdur. Qıl irlərini qayıblilər indi alar təqə xayirçi, bir dənəsə qət tırışmıyılar, nəkmiyilər. Mə indi kubalək kibə içib yeri qayratqan Məsələmə, xatın qızlarda təqindən bundan bir çıraşıdan bir çıraşıqa, bir biznesdən bir biznesqa, bir koçdan bir koçqa. Səyir xəçib oqqalar, onlar da bətiniz xətirləyirsiniz sizi. Şuna görə, bu qaylaqə ziyan kitirəgə mümkün. Məsələn, bir tanış əydə, mənə xatınla maşını alıb birdim deyə, təqindən bunda barası var deyibdi, üzgərdi xatın deyə. Müstəqil pula bitindir, şulay bit, üzgərdi deyə. Şundan sonra indi ayrılığa barıb getdi. Bu xatın qızlarını bitir ötügül, bu xatın qızlarına Алар нәрсе үшін яратылған шул асыл мақсатларына қайтарыға тұрышу бұл, мәне бұтармағыз істегі. Мәне сұрығалы, үйретмейсі мақатын қызларын көбірек үйде отырырға? Ақша үшілі өтігін? Біріншіден, қазіргі заманында қатын қыз үйде әгіне балаларын қорап қына ошарға пішіру қазір енді ол... Мүмкін түгіл дейсіңіз Біз неші кіршілейбіз? Ир отының рұқсаты болырға тиеш. Хатын қызға ир отының рұқсаты болырға тиеш біріншіден. Екіншіден, мұна біздің статистика, біздің ассоциацияда көп күні ғайлы, мұна шул хатын қыз иде отырып, балаларығына қорап, өзін қорамыша, өзін юғалтып, мұна шулай ғайлы да торалы. Мұна хатын қыз өз қынарын топса, шул қынар білен кішілерге болышса, ол ақша үшінде үшілемей ол. Ол аны рахметлер әйтсінлер, аны көрсінлер деп үшілей. Аның мақсаты башқа, ер атқа қорағанда. Шоңын көрі, біз неші көрәбіз бұл ситуацияны, қатын қызының ер аттан рұқсаты бұл айкен, аның үшілесі келекен, кішіге бұласы келекен, біз оларыңға ердем етебіз. Мені бұл темаға айрын тапшыру жерға бұладырлы өзәлі, ең қызып қыра кеткен шақ, көрәм ер атларының, егітлерінің өзінің шақсан әйтір сөзлер, Қатын қызларының әйтірсілері артып кетті, ләкін тапшыру да шушырында ақырына яқынлашты. Әйдегіз, екінші ұлы жиылырбыз деген ниет білен бүгінге тәмамлық. Келесі өзімізді? Әбәтті. Қатын қызлар мәселесіпті. Фикірлі балыр үшін. Әйті бітір алмағы фикірін. Әйдегіз әлі, әйті бітіріңіз. Мені Луиза ханым бетінейм. Әйе. Луиза ханым, мені сіз әйтіңіз бетін. Құташ боласы келсе де. Сіз бетін маркетингікті мүсілманлар бейені көбірек қойады беттігіз, әйме? Мені мәселен қабіз сәңғат үлкесіне қойтсақ, мүсілман бойынша ият етуші кішілер, шылай ұғы енді шиғыр язушылар, концерт қойышылар қорасақ, біздің билет 2 тапыр 300 ұрақ. Мәселен, кімдер 1000 ярымға 2000-ге билет сата, эстрада жаршылар, әйме? Біздің билетлер 500 сум, 400 сум, әшулық арендіні төлейбіз. Аранжировка шулық бейді, бізге бейді 2 тапқыр кеметі бермейлі, скидке ясамайлар. Шуңа көреде мен келісізімле келеші бітірмейм бұл әйбірлер білі. Шуңа айтесім келген енді. Демек, исламшы еші өрәуші ол маркетинг түгіл. Ол еші өрәуші. Қой бір әулерінікі әйе шына да, қой бір әулерінікі қызғаныш бизнесқа әйләні бара, шыңа көре, мұна бұл әйбір болмасын иді әйе кішіден тұра. Шешіксе, сабылашабыз. Ниетлері бізіні түзеттік, деп сабылашабыз сіздің бірі. Бүгіз рахмет. Рахмет.